Татарстан Язучылар берлегендә әдәби остаханәләренең берләштерелгән утырышы узды. Киңәйтелгән утырышта Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясенә кандидатлар тәкъдим ителде. Алар кемнәр, бу турыда киләсе язмада. Татарстан Язучылар берлегендә проза, поэзия, балалар әдәбияты, әдәби тәнкыйть һәм драматургия остаханәләренең берләштерелгән утырышы булып узды. Утырышта Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясенә дәгъва кылучыларның исемлеген тәкъдим иттеләр. Шулай ук шагыйрә Флора Гыйззатуллинаның иҗаты турында да фикер алыштылар. Остаханәләрнең берләшкән утырышын Татарстан Республикасының халык шагыйре Газинур Морат алып барды. Утырышта кандидатларның иҗатлары буенча танылган күренекле язучылар, шагыйрьләр чыгыш ясады. Кинләр язга ушкач, каләм әхирләре җанланып китә. Чөнки монда инде менә кыш ахырында Тукай бүлегенә, безнең Тукай исемендәге дәүләт премиясенә кандидатлар, ягъни намзәтләр тәкъдим итү башлана. Монда инде әлбәттә шагыйрьнең яисә язучының гомере буе иҗат иткән әсәрләре күздә тотылмый, кагыйдә буларак бер әсәр менә соңгы елларда, мәсәлән 5 ел эчендә ялгышмасам кагыйдә буенча 5-10 елга кадәр нинди ул күренекле әсәр язган һәм ул халык арасына ничек таралган, халык арасына ничек кабул иткән, булар барысы да игътибарга алына. Язучылар берлегенең әдәби остаханәләре Тукай премиясенә шагыйрә Флора Гыйззатуллина, прозаиклар Марат Әмирханов, Рәфкать Карами кандидатураларын тәкъдим итте. Әлеге кандидатуралар буенча идарә әгъзалары яшерен тавышта бирәчәк. Идарә утырышы 10 февральгә билгеләнгән. Яз кергә төп түгел 20 көн калды. Ләкин яз килүен алдан хәбәр итә торган хәбәрчеләр дә бар. Сыерчык диек, мәне калдыгач диекме. Менә шул сыерчыкларның берсе инде ул язучылар берлегендә безнең киләчәк, булачак Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүлегенә кандидатлар, намзәтләрне баулау, тәкъдим итү. Бу әлбәттә һәр вакытта да җәмәгатьчелек тарафыннан да, иҗат әһелләре, язучылар тарафыннан да һәр вакытта да зур кызыксыну белән күзәтелә. Апрель айы башланыр алдыннан безгә кызыгы китә инде бит, барлау китә әдәбиятны. Әдәбият дигән әйбер бит ул проза жанры гына түгел, шигърият та, нәкъ Тукайның үзе кебек балалар әдәбияты да керә монда, гомумән тәнкыйть та керә. Тукайның нинди һөнәрләре булган, бөтенесе менә жанрларга бүленгән бездә. Шунсын да билгеләп үтәргә кирәк. Татарстан Язучылар берлеге рәисе, Дәүләт Советы депутаты Ркаил Зайдулла Тукай премиясе күләменең 1 миллион сумга кадәр артачагы турында да әйтте. Әлеге тәкъдимне ул республика рәисе Рөстәм Миннехановка юллаган. Искәртеп узабыз, Габдулла Тукай исемендәге республика премиясе илебез һәм милли мәдәниятне үстерүгә зур өлеш керткән әдәбият һәм сәнгать әсәрләре өчен бирелә. Шулпан Амири, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.